Әңгәмәдәшем Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов. Фердинанд әфәнде, кәйфләрегез ничек? Бүген Мәскәү, Казан һәм Россиядан җыелган татар җанлы кешеләрнең милли кичә дип аталган кичәсендә утырабыз. Үзегезнең кәйфләрегез ничек? Кәйфләр шәп, ерактан килгән милләттәшләр, үзебезнең арада яшәп яткан милләттәшләр белән очрашабыз. Бер күрешү, бер гомер дип җырлыйбыз. Очрашу һәр вакытта да күңелле. Дөрестән дә менә Мәскәү штабы хакында ниндирәк алар менә Татарстанда, Россиянең төрле төбәкләрендә шундый милли кичәләр оештыралар. Аларның штаб Москвы, штаб татар Москвы дип атала. Менә бүгенге мәҗлескә нинди өметләр белән килдегез? Нәрсә күрсәтергә килдегез? Нәрсә белергә килдегез? Аралашырга килдегезме? Күрешергәме? Ничегрәк? Татар тел турында менә бүген монда сөйләшүләр була. Аннан соң перепись населения, татар исәпкә алулар. Барысы да менә шу мәҗлестә каралачак. Бу мәҗлескә мин беренче чиратта кунак булып чакырылган кеше һәм җырчы булып чакырылган кеше. Мин җыр алып килдем. Минем әйтер сүзем, минем аралашу методым дип әйтгәндә, чарам, ысулларым ул җыр аша. Җырлар алып килдем, әлбәттә, һәм җырлашырбыз, аралашырбыз дип уйлыйм. Монда мин карыйм бу татар зыялылары, канында җанында татарым дип биргән бик күпләре бар. Әлбәттә, татарлык, мин татар дип әйтү һәм минем татарлыгым бар дип әйтү, ул телдә булырга тиеш түгел, ул сүздә булырга тиеш. Мин дөнья буйлап йөргән кеше, күңелеңдәген гамәлгә чыгарга кирәк. Күңелдә булырга мөмкин ул һәрберсе. Булдыра алганыңда, булдыра алмаганыңда күңелеңдә теләге булырга мөмкин. Әмма ләкин теләкне гамәлгә ашырырга кирәк. Гамәлгә ашырыр өчен кыюлык та кирәк, әйтер сүзеңне вакытында әйтү дә кирәк. Һәм тиешле җирендә, тиешле вакытта син шул урында булырга тиештең. Әлбәттә инде син ватанпәрвәр булырга тиештең беренче чиратта. Син илеңне, җиреңне, телеңне, балаңны, руыңны сакларга алынасың икән, аны син мин татар дип кычкырып йөреп кенә түгел, гамәл белән күрсәтергә кирәк. Менә без җырчылар, без гомер буе татар җырчылары булып, мин дөньяның бик күп почмакларында җырладым. Илче булып барасың. Мин Татарстан җырчысы булам, Татарстанның халык артисты дигән исем белән барам. Һәм әлбәттә татар җыры алып барам. Минем репертуарымда бик күп халык киләре, катлаулы җырлар, онытылган җырлар. Бик күп җирләрдә инде әлбәттә теге бүгенге заман шаукымына катышкан, татарлыктан киткән җырларда бик күп. Әмма ләкин менә безнең буын, без 80нче елларда сәхнәгә килгән кешеләр, без татар җырчыларының, улуг җырчыларының, Фәхри Насретдиновларның, Сара Садыйковларның, Илһам Шакиров, Рәшит Вахаповлардан традицияларын дәвам итүче буын җырчыларыбыз. Шуңа күрә бүгенге очрашуга да без менә шушы традицияларны дәвам итеп, халкыбыз җырларын һәм халыкның ишетелмәгән җырларын, аларга тансык җырларны ишетербез дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки җырлар аша кешенең милли хисен уятырга була. Аның күңелендәге орлыгын тишелеп чыгарга мәҗбүр итәргә була. Аңа дым салырга була. Була әлбәттә җиңелчә генә җырлап селкендереп, бер кылактан кирип, икенче кылактан чыгып китеп оныттырырга да була. Мәскәү штабы хакында әйткән вакытта нинди генә ул оешмамы, ул нинди генә ул бер төркемме, нәрсә генә булса да, кемнеңдер башына бер идея килгән икән, милли мәсьәләләр буенча милләтләрне очраштыру. Милләтләр барып бер булганда, бер-бер белән очрашып сөйләшкән вакытта нинди нияттән, нинди максаттан очраша ул, шул вакытта гына ул бергә булалар. Шул вакытта гына ул үзенең чишелмәгән мәсьәләләрен чишала. Бүтән мәсьәләләрне уртакка салалар. Ул халык санын исәпкә алумы, ул президент сайлауларымы, ул җирле советларга сайлауларымы, ул тел мәсьәләсеме, әдәбият, гомумән барлык мәсьәлә. Проблемаларыбыз бик күп. Чөнки без Россия эчендә бүгенге вазгыятьтә бүтән дөнья агы күгы буталган заманда сәнгать буталды, телләр буталды, мәктәпләр безнең хәзер буталды. Шул заманда проблемалар бик күп. Менә шушы проблемаларны хәл итәргә ниндидер бер адым ясаган кешегә рәхмәттән башка бер сүз юк. Миңа калса, сезгә бүтән сорау бирергә дә кирәк бит. Рәхмәт, уңышлар үзегезгә, хәерле кишләр. Хәерле кич.